Қазір бит менә «Слово пацана» сериалы бик популярен, дейме? Анда яңгыраган пыяла жері ул бүтін дүния күләм чартларының пигында тора. Кызганычка каршы әле татар җырларының андый рейтингка менгәне юк иде. Ни кызганыч, искиткеч матур материаллар булса да. Һәм мин беләм, синең тормышта да шуңа охшаганрак, очрак булган. Менә хәзер бик күп яшьләр аны бик яратып кабул итсә, менә инде теге тормышка ай акыл белән караган, формалашкан кешеләр сериалны бик нык тәнкыйтьлиләр, чөнки андагы менә теге ул чорның фаҗигасын ниндидер теге романтика призмасы аша күрсәтәләр дип тәнкыйтьлиләр, име? Инде формалашкан олы кешеләр. Син ничек уйлыйсың? Һәм менә гомумән синең шәхси әлеге моментыңны сөйләргә әзер булсаң, сөйләтәсем килә минем. Бу мин аны дөресен әйткәндә сөйләгәнем юк, бер кайчанда берсенә дә, бәлки күптән түгел менә улым белән генә шу темага сөйләшеп алдык, шу сериаллар чыккач, менә бүген инде сөйләргә вакыт җиткәндер диясем килә. Мин ул сериалны үзем дөресен әйткәндә карамадым. Мин аны менә кызым сөйли, улым сөйли, менә шулай дип. Шуңа сөйләде дә инде, менә шулай әти ди, менә 90-нчы еллар, менә без кино типы сериал бара ди. Мәйтәм, балакайым, мәйтәм, мин анда булдым. Мәйтәм, мин аны карамасам да беләм. Ул беләм дигәннән, без бит инде, мин бәләкәй генә авылда үстем бит инде. Мәктәпкә без йөреп укыдык. Мин мәктәптә теге җырлагач, анда мин теге центр внимания бар инде, урысча әйткәндә. Гөл җырлап, уйнап, теге ничектер иркәләнеп, мәктәптә дә иркәләнеп үстем дим икән, белмәйм. Теге Яраткан Әнвәр. Яраткан Әнвәр булганым инде мин анда. Мәктәпне беткәч, ул вакытны әти минем пенсияда мәрхүмгәләрен эшләп киттем мин Уфага, сәнгать училищесына керергә, Өфе сәнгать училищесына. Теге бу 91-нче ел. Уфа иң беренче романтика бит инде. О, шәһәргә барасың, матур, анда утлар елтырый, машиналар, тегесе монысы. Бездә авылдан анда атлардан башка. Мин фортепианоны Уфага килгәч күрдем беренче мәртәбә. Сәнгать училищесына барып, шунда гына күрдем, күргәнем дә булмады. Анда инде тулай торакта яшәдем. Шуннан тыш мин апамларга йөридем Алкинада. Алар инде Уфадан бер 30 километр яшиләр иде. Анда Дианабызның бәләкәй чагы, ничә бер яшь ярым булгандыр инде, мәрхүмкәйнең. Центральный рынок безнең иң куркыныч урын иде ул вакытта, 90-ларда. Бөтен шунда, әтәдә шунда иде. Теге базар бит инде, теге урамда саталар, теге картонкага басып кием, джинсы киясең, итәсең. Шуннан анда остановка була торганы, 127-нче маршрут, Икаруслар, теге гармошка Икарус бит инде, йөри. Суык көзге көн, мин инде шунда гади гына киенгәнмен. Авылдан килгән. Авылдан килгән. Ул инде хәзер инде күз алдыма, ул минем хәтердә истә калды. Кызыл дипломат бар иде. Үзебездә Әлшәй районында безнең фестиваль булган иде, шунда беренче урын алып, миңа бүләк бирделәр шул дипломат. Аның эчендә ноталар, Дианага дип, погремушкалар алдым инде, уенчыклар. Анда акча да юк. Шуннан менә хәзер хәтеремдә паспортның эчендә 25лек акча бар. 25лек акча. Шуннан моны кыстырдым. Нигә паспорт эчендә бит инде. Ярак билет алдым, көтәм автобусны. Кеше күп анда, кеше шыгынып торды. Кеше. Монда карыйм, бер төркем балачагалар. Булар әйләнеп йөриләр. Мин карыйм, кешегә карап, сизәсең бит инде теге. Ага, мәдәм что-то не то булар. Тегендә зуррак тагын бер компания тора. Араларында бер кыз бар, һәм егетләр инде, алар где-то бер 7-8ләрдер инде. Һәм бу егетләр балачалар әйләнә, минем янда что-то төртелеп китәләр. Мин үземчә теге аларга нәрсәдер дәшәм инде, хәтердә дә түгел. Булар нәрсәдер кулларында шундай ни бар, трость, крючок кебек. Дипломатның нәенә эләктерде дә, ачылып китте дипломат. Эчендә ноталар төрле очты, бит инде. Ноталар, уенчыклар таралды төрле җиргә. Мин берсен җилтерәтеп тотып алдым да, җилтерәтеп аларга нәмә эшлисез дип, нәрсәдер каршы дәштем инде аларга. Тегеннән уже теге толпа йөгереп тә килде теге зурраклары. О, син анда нәрсә дип, балачагаларга әйтәсең. Бер кызыкай йөгереп килде дә янга, давай син дип качты тегендә ди. Анда кешеләр карап тора, кешеләр дәшми. Күрәләр, мин куркалар, мин бер үзем.
Ауылдан кел, мен бит үйренгенмін ауылда, анда қадилік, анда бөтенесі біле, ол біздің әнуар, анда, ну, кім болса да анда ауылда бір-бірсіне ондай нелер yok. Қазір нәрселерге, бұлар мен айтамын, мен бір тегі қызық айта, сенде қош дейтіңде үйлер арасына, иначе бұлар сені қазір топыйлар нәрсе дейінді менге. Мен айтамын, нешік менің мұнда автобус керек, қойтырға керек, опаларға қойтырға керек. Шынан соң, бұл нәрселер мен айтамын, менің мұнда абыйым бар, Денис Намысемде, біздің ауылдан шыққан, сондай бір алар арасында жүріп тұрған бір егіт бар. Айтамын, бұл менің абый, білесің маны деймін, сен нешік докажешь ты? Айтамын, нешік докажу, не знаю, документің бар ма? Бердім мыңа паспортына. А паспорт сенде 25. Паспортта 25 сом ақша, единственный бір маңдай, бүтін ақша да жоқ. Инейлердің соңғы ақшалары, олар әзілеп кіне теге пенсия ақшасы бітінде. Шынан, оларға бердім де, қорады да, дей, ну ладно, дей, қорады да, езжай, дей. Все нормально, дей, тогда, дей. Абыйын айткашын, мен отырдым автобусқа, мен в шоке, оңнан бірінші мәрте, ауылдан келді, шумдай, теге ширкан ауылы болды бұл, бірінші ширкан ауылар. Ош кетерлік анда қайтып кеттім, қаулап барам, башы шләмей, ол нелерін жиып алғандыр ма, юқтыр ма, опаларға неше қайтып жекенімді, опа сұрай, нәрсе болды, айтам, опа, барса айбет, все нормально deyip, ойыншықларын бердім Дианаға. Әйтмесің, нәрсе болған? Yok, әнешік айтсаң, онда оларға езіне алдында, мына мені қыстырлар әлі deyip. Олай deyip, ұят. Ұят, Ол бізде өте ондай нәрсе yok, қойтып онда туғандарға, инейлерге, сөйлерге. Дейім ятақта ешір, тоже шулай ол заманда. Қазір енді воспитательлер нелер, қазір бітінде тынышлық дейім ятақтарда. Ол вақытны ишіклерінің бітінде косяклары yok. Бәріп кіне кірелер. Шунда ширкан алып, нетіп шулай біз шундан башланды. Шуңа күрә мен балаларым айтам, мен ол киноны айтам, білем. Мен онда болдым. Онда болдым. Башын көрдім. Қолған енді уже үсе барарақ, енді башқалары да көрінді. Бірінші ширкан алып шул болды. Шуңа күрә сен алай романтикаға, бек романтик шур деп ойламайсың аны. Мен шунда кіріп нығыдан, біздің бет көп бик талантлы егітләрі бізде, бик яқшы жырлаған, талантлары болған түзелмеше қайтып кеттілер. Олар көбісі қайтып кетерге мәжбүр болдылар, чөнки бүтінісі де андайны шул басымны көтер алмыша. Оқуны түгел, әміне нәқіне шул басымны. Шул басымны, көбісі көтер алмыша қайтып кеттілер. Олар үйренгенлер ауыл тұрмышына. Ауыл кішісіне ол ауырырақ андай неге. Ну, менге Құдай тәгәлі өзінің күшін беріп, өзінің ярдамын беріп, шулай, шул шырларны біз еріп шықтық. Яры әліттігі обайсың әтішкен сенің тұпталышта тұрғанда. Әлі қоман бар ол. Бар ол. Ол енді 68-ші жылғы. Бик сирек көрішәбіз. Оның исеме білән мені шында әйбәт кенәшіп кеттім мен.